Eyde jırlıyga le. Яңа ғасыр каналында халқыбызның яратқан тапшыруы Жырлыйға ле. Eydegіз dostlar birgele. Жырлыйға ле. Сауларымыз muhterem dostlar, həmmәгезгә дә сихәтле матур яллар теләп без башлыйбыз. Һәм инде әлбәттә бүген җырлыйбыз, аларны да түгел рәхәтләнеп күңел ачабыз, ял итәбез. Чөнки бүген бездә Жырлыйга ле. Әссәламу алейкум, җыр, моң сөюше, татар халкы. Бездән сезгә ялкынлы кайнар сәлам. Хөрмәтле дуслар, Жырлыйга ле тапшыруының бер юнәлеше Татарстаннан читтә яшәүче милләттәшләребезнең иҗатын яктырту. Бүген бездә кунакта Ульян шәһәренең төзүчеләр мәдәният йорты каршында эшләп килүче Туган як татар халык җыр ансамбле җырчылары. Үз төбәгегездә милли моңларыбызны яшәтүегез өчен сезгә чиксез зур рәхмәтләребезне җиткерәбез һәм бүгенге тапшыруның төп уенчылары белән таныштырабыз. Сәламлыйбыз. Менә алар, хөрмәтле дуслар. Алкышлап алыйк әле үз-үзебезгә. Беренче уенчыбыз Румия Талипова. Румия Талипова. Икенче уенчыбыз Фәрхат Вахитов. Өченче уенчыбыз Фәридә Миннебаева. Бу алкышлар сезгә. Әллә матурым каралы, ни кадәрлек матур итеп милли киемнәрдән Ялтыр-йылтыр килеп торалар шулай. студиябызны бизәп торалар. Инде уртасында безнең татар егетләренә хас Бахар Дирда егет, ипле, тәртипле. Кәефләр, егетләр, кызлар, кәефләр әйбәтме? Әйбәт. Җырлыйбызмы бүген? Уенны башлаганчы сүзне Ульяновск шәһәре Зөя Аръягы районы Татар автономия советы рәисе, Татарстан язучылар берлеге әгъзасы Имаддинов Шәфиқ Хасиятулла улына бирәбез. Рәхмәт итегез. Хәерле көн. Biz sizge Сембер шәһәреннән, Сембер шәһәре татарларынан, мишәрләреннән бик кайнар, бик күп рәвештә сәламнарыбызны алып килдек. Безнең Зия Аръягы районы җирлегендә 220 мең кеше, шуларның 10% 22 меңнән артык безнең татар вәкиле кешеләре. 10 елдан элегрәк автономия создаваться ителгән иде Зия Аръягы районында. 10 елдан бирле мин шул автономиянең рәисе вазифаларын башкарам. Беренче көннәрдән үк уйга төшкән иде. Ничектер Туган як компаниясы, Туган як бердәм булсын диеп, халыклар бердәм булсын диеп, музыкаль рәвештә төркем булыштырырга. Аллага шөкер, 4-5 елдан бирле шул төркемне булыштырдык. Төзүчеләр мәдәни йортында безгә урын бирделәр. 5-6 елдан бирле эшләп килә безнең бу Туган як ансамблебыз. Күп кенә чыгышлар, шәһәрдәге, якын авыл тирәдәге бөтен чаралар безнең Туган як катнашуында алып барыла. Хәтта күрше Татарстан, Чуашстан республикаларына чыгып та без аларны үзебез белән таныштырып өлгердек инде. Бүген сезгә бу Туган як төркеме Хезмәтегез өчен үзебезнең рәхмәтләребезне җиткерәсебез килә. Киләчәктә тагы да зур-зур үрләр яуларга насыйп булсын үзегезгә. Килүегез өчен рәхмәт бик зур. Хөрмәт итеп килүегез өчен. Җырлап яшик. бердә булыйк, җырлап яшик. Рәхмәт. Бергә булыйк. Рәхмәт сезгә. Егетләр, кызлар, әзер. Әзер. Музыкантларыбыз урыннарында уйнарга ашкынып торалар. Әйдәгез әле, үзебез шәрәхәтләнеп Жырлыйга ле. Җырлыйбыз, ләкин иң баштан уенның төп шартлары белән танышу кирәк. Телевизион музыкаль уен 3 төрле бәйгедән тора. Һәр бәйгедә 3 биремгә төгәл җавап биргән уенчы 10 балл ала. Димәк инде уенның һәр өлешендә 30 балл уйнатылачак.
Бірінші үліш біздің тыңла әлі деп атала. Тапшыруыбызның авторы Нәжип абый бізге татар халық күйлерін ойнayacak. Сіздің аны аңлап алып, түгел итеп исемен әйтеп берергә тиеш буласыз. Түгел исеме керек. Әйінді жауапның әзір екенлігін біз үстелдегі музыка, ойын құраллары ярдәмендә білдірәбіз. Хәзір қолға алабыз, уйнап қарайбыз, сіздің музыкаль талантығызны тикшерәбіз. Әйдәгіз әлі бір шалтыратып күшәтігіз әлі уйнап. Менә шулай иттереп, мин монда, мин беләм дип қию етіп жауабығыз әзірлігін білдірәсіз де әкіріңіне жырлап иске түшіріп, жауапны әйтәсіз, яңғыратасыз. Демек, ойын қағидалары аңлашылса, ойынның бірінші үлішін башлайбыз. İxtibar bilen tыңлыйбыз. Менә хәзер инде уен башланды. Нәҗип абый сез сиңа. Шундук белеп алдылар безнең уенчыларыбыз. Беренче итеп инде Румия ханым өлгеррәк булып чыкты. Инде тагын бер кат искәртеп әйтәм, төгәл исеме кирәк. Җырлап карыйк әле. Бу безнең татар халык җыры су буйлап. Да җырлап карауда кирәк түгел, төп төгәл җавап һәм дөрес. Шартлар да җавап бирделәр. Афәрин, инде уеныбыз башланып китте дип әйтсәк тә була. 10 балын безнең Румия ханыбыз ала. Тәбриклибез, котлыйбыз аны. Ничек инде шатланмыйсың? Жырға мұңға сусағанларын әйтем Алина. Яңарақ қына Идел буйлап сәфәргә шығып кірсәк, алға таба нинди сәяхәтләр көтә икән безне? Тыңлыйбыз сүз Нәҗип абыйга. Кемгә әгер икән әлеге көйбез. Шунда өлгерләр әйми. Ой, Сәрхат әфәнде, түгел җавабыгыз? Умырзая җыры. Умырзая. Афәрин, татар халык җыры Умырзая. Һәм инде Фәргат әфәндегә 10 бал өстәлә түгел җавабы өчен каяның җанатарлары? Тизрәк. Менә шулай бер-бер атлы 10 бал ала башладылар безнең уенчыларыбыз. Инде Шират хәзер Фәридә ханым. Ярыша уйныйлар әйме. Мин дигән булып әйбез. Мин өлгерәк булдым бит. Егетләр, кызлар булдыралар. Афәрин. Сөйләшәләр. Серләшәләр. Ә без җырлыйбыз.
Фәридә ханым үшін йөрәк дүп-дүп тибе башлады, аның үшін бір шыла башладық. Шуның белән 3-нче сорауны тыңлыйбыз. Беренче өлешнең соңгы сорауы. Фәридә ханым, ниһаят менә сезнең чират килеп җитте, әйткән юш килде дип әйтермен инде. Тыңлыйбыз. Күбәләк килер. Күбәләк, әлбәттә, күбәләгем, түгәрәгем. Дөрес, Асыл Курбан. кошым, сандугачым. Фәридә ханым, 10 бал сезнеке. Тәбриклейбез. Öşüm barıp baytır idim küvelegim tügelegim Asılı kışımı sandım aşık eğer bulsan küvelegim Öşüm barıp baytır idim küvelegim tügelegim Asılı kışımı sandım aşık eğer bulsan küvelegim Küvelegler bir küp Allah ışadır gene zirek Küvelegler bir küp Allah ışadır gene zirek Üzeyetin küvelegler Asılı kaşımı sandım acım sayılırıya girek Üzeyetin küvelegli küvelegimi tügelegim Asılı kaşımı sandım acım sayılırıya girek Oh rəhmət, oh rəhmət. Үзегезгә ничек алкышлар идегез, шулай алкышларыгыз әле. Егетләр, кызлар үздерәләр. Инде Румия ханым белән Фәрида ханым ике күбәләк сыман Фәрхәт абый кырында очтылар гына инде малай. Паркаем. Шаша җырладылар дигән әйбит. Рәхәтләндек кенә. Рәхмәт. Рәхмәт. Менә шуның белән инде безнең беренче өлешебез дә азагына якынлашты һәм көтеп алынган барлык мизгел вакыты беренче уенчыбызга килеп җитте. Румия Талиповага. Яңа Гасыр каналы һәр уенчыга үзенең җырлау усталыгы аша бөтен татар дөньясында күренү, танылу мөмкинлеге бирә. Без аны парлак мизгел дип атадык, ягъни йолдызлы мизгелегез килеп җитте. Инде Румия ханым, сезнең белән якынрак таныштырыр өчен сүзне без Туган як ансамбленең солисткасы, нәфис сүз остасы Субханова Гүзәл Мөслим кызына бирәбез. Рәхим итегез, Гүзәл ханым. Рәхим итегез. Румия Талипова Татарстан Республикасының Чөпрәле районы Түбән Шәке авылында туып үскән. Тип белеме белән укытучы булса да, хәзерге вакытта җаваплылыгы шикләнгән Татнефть АЗС центрының Ульяновск филиалында оператор булып эшли. Шәһәрдә үтә торган татар теле белән бәйләнгән барлык чараларда катнашып килә. Безнең алдынгы җырчыбыз. Румия, мин сиңа уңышлар телим. Гүзәл ханым, бик зур рәхмәт сезгә. Хәзер инде без Румия ханымның бәхетен сынайбыз. Игътибарыгызны экранга юнәлтүегезне сорыйбыз. Анда сез төрле музыка уен кораллары күрерсез. Күңелегезгә хуш килгәнен сайлап әйтегезчә. Скрипка. 30 бал, алкышлар. Афәрин, кутлыйбыз, тәбриклейбез. Менә сиңа. Румия Румия ханым нәтиҗәдә 40 бал. Румия ханым күкләрнең 7нче катына менеп китте инде. Әлеге шатлыгыз белән бүлешер өчен җырлык әле сәхнәсенә рәхим итегез. Әлбәттә инде музыкаль күчтәнәчегез белән. Барлык мизгел Süzlerim var, göm yolağın küngül türümde.
юғары сопрано тауышлы қызыбыз. Шілтіреп аққан шешмәдей матур мұңлы тауышығыз үшін рәхмәт сізге, Румия Талипова. Біздің студиябызның өзінің елмайуы білән балқытып тұрышы қызыбыз. Рәхмәт сізге. Біз енді достар, шу шалқышларыбыз білән Уйныбызның икенші үлішіне көшәбіз, һәм ул біздің уйла әлі деп атала, юққа ғына түгел. Бұл іште шыннан да уйларға керек, таңларға керек болмай, енді жырларының сүзләрен яхшы белергә кирәк, чөнки экранга айрым бер җырдан сүз тезмә чыгачак. Сез бу сүз тезмәнең кайсы җырдан икәнен аңлап алып, төгәл итеп исемен әйтеп бирергә тиеш буласыз. Инде безнең Румия ханым алда бара, сезгә инде куып җитәргә кирәк була. Хәзер эшкә керешәбез. Сынауларыбыз дәвам итә, икенче өлешне башлыйбыз. Ихтибар белән карыйбыз, уйлыйбыз, отабыз һәм җавап бирәбез. Беренче сүзләр инде чыкты. Юк әле. Җавап юк әле. Фәрхат абый күзлекләрен киде. Саклый мин. Юк әле, саклый. Румия ханым. Әнкәмнең дыгалары. Шулар да билеп та алды. Ой, Фәрхат абый тешләрен кысып куйды. Онбал сезнеке, Румия ханым. Тәбриклибез. Күзлекләре парланып куйды Фәрхат абыйның. Да, парлап. Хәзергә җырлыйбыз. Жырыбыз, әнкәйләребезгә. Әниеңне арқанға yüklәп, 7 мәртәбә Мәккәгә алып барсаң да, аның каршында булган бурычыңны үти алмассың ди халык. Без әниләребезнең каршында мәңге бурычлы икәнебезне аңлата торган җыр белән башланып китте. Исәненең кадерен билди, үлгәненең каберен билди. Әниләребезнең кадерен белергә ясын. Алга таба барыйк, хөрмәтле дуслар, икенче сорау булып кала дигән сүз тезмә чыкты. Ашыкмагыз сез. Бәлки башка җырдыр ул, ага таба шигale. Кем җавабын әзерлеген белдерә? Бер үк аясын. Уен коралы белән. Фәрхат абый. Балаларга фатиха шул. Балаларга фатиха. Дөрес әйтәсез. Унда алкышлар. Афәрин дип әйтәсез килә. Тәбриклибез. Bala
İndəligi jırlarımız Haniye apabızga dua bulup yankırasın idi degen tilekte alga taba barıyıq. İkinci ülüşünün üçüncü sıravı. Соңғы сұрауы екен де. Сезмей де өтті. Сен кеткен. Ашығып жауап бермәгіз. Алға таба ашық әлі. Қайтты, сен кеткен. Aha. Куштар кайтты сен кеткен яктан. Фәрхат абай ішке кірішті. Куштар кайтты сен кеткен яктан. Саламнарымны алар әйтмиләр, шулашылдырыныр. Сагыну. Зинхар үшін дұрыс сөздері әмәді ләкин халық тілінде Ул башка шарак йөри. бәлки шу айрақ та йөридер. Әмәді ләкин Исеме Шингә шешкәләр. Дұрыс, құрметті достар, әлбәтте. Шәшәкле. Төгәл жауап. Дұрыс. Инде Фәрида ханыма сіз де екелешекте ярдәм итәрсез дигән теләктә 10 балны сезгә бирәбез. Тәбриклибез, котлыйбыз. 30 бал нәтижеде. Тәбриклибез һәм бергәләп җырлыйбыз. Әлфия бабызның жырларын бек яратасыз екен. Һәм шуның белән инде безнең икенче өлешебез дә азагына якынлашты. Димәк, инде парлак мизгел вакыты Фәрхат әфәндегә килеп җитте. Сезнең белән якыннанрак танышу өчен сүзне янәдән Гүзәл Мөслим кызына бирәбез. Гүзәл ханым, рәхим итегез. Фәркат Вахитов Чувашстан Республикасы Шымыршы районы Ишбалтай авылында туып үсә. Хәзерге көндә Мәскәү шәһәрендә эшләп йөрсә дә, ул безнең әйдәп баручы солистыбыз. Ул үзенең киңәшләрен коллективтагы дусларына бирә һәм аларның хаталарын төзәтеп, осталыкларын арттыруда ярдәм итә. Беренче премия Сембер җыры конкурсында яулап алды. Урмай җыры конкурсында лауреат булды. Күп кенә конкурсларда катнашып, ул безнең әйдәп баручы җырчыбыз. Мин синең өчен Фәркат җан атам. Менә шулай. Ай, рәхмәт. Уңышлар телибез сезгә, Фәрхат әфәнде. Рәхмәт, Гүзәл ханым. Безнең кызларның күз явын алырдай Фәрхат абыебыз басып тора. Хәзер инде сезнең бәхтегезне сынап алабыз. Игътибарыгызны экранга юнәлтегез әле. Безнең балалар алмашынып тора. Фортепиано, по-моему. Рояль. Рояль. Да. Башыгыз әле безгә Зинхар өчен. 10 бал. Тәбриклибез, котлыйбыз. Аның арасында беләсезме 0 да бар. 0 да бар, 0 хәтта. ләксә менә эй дияр идегез. Хәзер сезнең 40 бал. Тәбриклибез, тәбриклибез. Барлык мизгел. Yazlar jöyllər, kizilər, quşlar, mizgillər kebeklər. Uzalarda giderlər şu, gəlib bir versinlər. Əlləgənlə geri
şeşekli yazlar go şul şeşekler koyarada eğlendiler almağa ellerine girgeniydi şul şeşekli yazlar go şul şeşekler koyarada eğlendiler almağa Ülgüldüller valmalarım koyula sapın jirge Tıtıvalla sular kile ifterek diye diye Ellerine kürgeniydi şul şeşekli yazlar go şul şeşekler koyarada eğlendiler almağa Ellerine kürgeniydi şul şeşekli yazlar go şul şeşekler koyarada eğlendiler almağa Göreşken almalarga Kübelekte var yava Peygamberin işlevim bu Başıgasın paylarga Ellerine kürgeniydi Şul şeşekli yazlar go Şul şeşekler koyarada Eğlendiler almağa Ellerine kürgeniydi Şul şeşekli yazlar go Şul şeşekler koyarada Eğlendiler almağa Şul şeşekler koyarada Eğlendiler almağa Rahmet Ой, Фәрхат абай. Жанатарларыбыз булса, сезне күтәреп, апшыгып китеп, безгә инде тәнәфес ясарга туры килер, билләхи. Һич шиксез 15 минутлык тәнәфес кирәк булыр иде. Әйтәләр, кай вакытны килгән уенчыларны артыграк мактап ташлыйсыз диләр. Хөрмәтле дуслар, менә бүгенге шушы студиябыздагы хисләр, ничек шушы егетләрне, кызларны мактамыйсың инде. Сезгә алкышларыбызны җиткерик әле, Фәрхат Бахитов. Берсеннән-берсе талантлы уенчыларыбыз. Biz indi alkışlar bilen 3-нче өлешкә күчәбез һәм әлеге өлештә безнең тип уенчылар видео сорауга җавап эзләячәкләр. Әлеге видео сюжетларны төшерергә ярдәм иткән һәр кешегә үзебезнең шиксез зур рәхмәтләребезне җиткерәбез һәм бу алкышлар сезгә. Бу язмаларда алар бернинди әзерлексез таныш булмаган җырны җырларга тырышачаклар. Ә сез инде аны аңлап алып, төгәл итеп исемен әйтеп бирергә тиеш буласыз. Уен дәртен югалтмыйча, зиһеннәрне чуалтмыйча, 3-нче өлешебезне башлыйбыз. Беренче видео язма. Апа қарлар, жидек болға. Ezgine сынға қалдығыз, Фәрхат абай. Ezgine сынға қалдығыз. Ezgine мені. Чөнки Румия ханымның инструменты өскә күтәрелеп бәле булгый башлаганчы сезнең вакытыгыз бар иде, шулай да аның тавышы иртәрәк яңгырады. Кышкы чие. Әйе, кышкы чие, хөрмәтле дуслар. Шалт итеп төгәл җавап бирде һәм 60 балл безнең Румия ханымның. Алкышты Алкышламый карагыз дигез. Инструментым белән мин сезне. Бергәләп җырлыйк әле.
Илгиз Закировки ve Вениса Фаттахова сүзләре. Илгиз абыга зур рәхмәтләребезне җиткерәсе килә һәм инде Вениса Фаттаховага да үзебезнең ялкынлы сәламнәребезне җиткерергә әле. Biz инде алга таба барабыз, хөрмәтле дуслар. Ширатта икенче видео язма. Репеткән яшьлек илә. Саңдыр шул инде. Фәридә ханым шуларда белеп алды. Саңдыр шул, саңдыр. Соңдыр шул соңдыр. Ай мыңлана, Ульянлылар, ай мыңланалар. Рәхмәт сезгә. Ягыз, дускайларым, үшінші видеоны қарайбыз. Тапшыруның соңғы сұрауына келіп тә жеттік. Ғандарға төреніп, килен төшкә ин. Килен түшкәнде. Нақта дұрыс. Тәбриклейбіз, құтлейбіз. Нәтижеде 50 бал Фәрғатафандының. Yok, siz ник шатланмайсыз? Алар миңа қаршы қазір. Алар миңа қаршы қазір. 50 бал сіздікі. Қайыршалар. Нәтижеде 50 бал. Ақтөбеке батқан юлана
Kilim düşer bugündürüne Fayda kaldı şimdi şabidik Ağır sular kuyanile Ağır sular kuyanile Fayda kaldı şimdi şabidik Ağır sular kuyanile Ağır sular kuyanile Tüpenini aşıp uyganlar Kilim düşken iyi bakmasın Tüpenini aşıp uyganlar Kilim düşken iyi bakmasın Kilim düşken iyi bakmasın Giderge giri yapmasın Hayırlı jile giri bakmasın Kilim düşken iyi bakmasın Giderge giri yapmasın Hayırlı jile giri bakmasın Jile giri bakmasın Менә шулай. Атларда җилкендереп кенә безнең 3нче өлешебездә азагына якынлаштык. Һәм инде шушы дәртле моңлары белән безне сихәтләндергән тапшыруыбызның музыкаль-инструменталь ансамбленә дә рәхмәтләребезне җиткерәбез, дуслар. Рөстәм Яхин, Динә Закирова, Нәҗим абый Бәдретдинов. Ла-ла-ла-ла. Рәхмәт сезгә. Диясе килә бу җырдан соң. Зур рәхмәт аларга. Һәм инде безнең хөрмәтле дуслар, чираттагы парлак мизгел вакыты килеп җитте. Фәридә ханыма. Фәридә ханым турында сөйләр өчен сезне янәдән Гүзәл Мөслим кызына бирәбез. Рәхим итегез. Фәридә Миңнебаева, Татарстан Республикасы. Чүпрәле районы Иске Кәкерле авылында туып үсә. Бала чагыннан бирле ике абысының тальян гармоннарында издереп, уйнап, авыл капка төбе кичәләре уздырган бик хәтерлей. Җырчыбыз да, гармончыбыз да күп кенә конкурсларда катнашып килә. Үрнәк, яни дә, үрнәк әби дә ул хәзерге вакытта. Шулай ук Зия Аръягы районының алдынгы эшмәкәрләренең берсе. Фәридә, мин сине бик хөрмәт итәм, уңышлар телим сиңа. Таныштыручыбыз ул да Татарстанның атказанган мәдәният хезмәткәре гаиләсендә Буа районында туып үскән кызыбыз Субханова Гүзәл Мөслим кызы булды. Бик зур рәхмәт сезгә таныштыруларыгыз өчен. Менә җырчы кеше шулай ашкынып тора инде ул тизрәк сәхнәгә микрофоннарын кулына тоткан. Фәридә ханым җырларга ашыкмагыз әле, без сезнең бәхетегезне сыныйбыз. Игътибарыгызны экранга юнәлтегез. Анда сез төрле музыка уен кораллары күрәсез. Балалар алмашынып тора, җаныңызга хуш килгән сайлап алып әйтегез әле безгә. Тальян гармон. Кечкенәдән гармон уйнап үскән кыз әлбәттә гармонны сайлый инде. Тәбриклибез, тәбриклибез. Parlak mizgel Ekringine sizdirvice yaşlı ömrümde Küngelimlerde partayın hamandan ilergede Partayım enisin yere mangaylar sırlanasa da Üttü yeşillik jüllerdeki jarlarda jırlansa da Partayım enisin yere mangaylar sırlanasa da Üttü yeşillik jüllerdeki jarlarda jırlansa da
Mühəbbətsiz yaşa bolamın Ilıq ayğan gündədə Qarıdayamın isin yerəm Mangaylar sıralansa da Üttü yaşıl gücüllərlik Çırlarda yırlansa da Qarıdayamın isin yerəm Mangaylar sıralansa da Üttü yaşıl gücüllərlik Çırlarda yırlansa da Üttü yaşıl gücüllərlik Çırlarda yırlansa da Бик зур рәхмәт сезгә, Фәридә ханым. Халқыбызның бүйік жыршысы Илхам Шакиров әйткән бит. Сәхнәдә басып торган жырчы тамашачыларның алкышларын бүлдерергә хокуксыз дигән. Чөнки тамашачы үзе алкышларыннан рәхәт ала дип әйткән. Бу очракта да шушы алкышларны бүлдерәсе килми, чөнки сез әлеге алкышларга лаеклы, Фәридә ханым. Тагын бер кат алкышлыйк әле. Уйыныбызга төп нәтиҗәләр ясар вакытта килеп җитте, хөрмәтле дуслар. Беренче уенчыбыз Румия Талипова 60 бал иясе. 60 бал дип әйтер идем әле, мин алкышлыйк әле. Икенче уенчыбыз Фәрхәт Бахитовның 50 бал. Шулай ук бик югары бал. Өченче уенчыбыз Фәридә Миннебаева 30 бал иясе. Тәбриклибез. Шулай итеп җырлыйк әле тапшыруының җиңүчесе Румия Талипова. Татар җырын югары зәвык белән башкарып милли моңларыбызга мәхәббәт тәрбияләгән өчен дигән мактау дипломы белән бүләкләнә җиңүчебез Румия апа белән рәхәтләнеп күзгә күз карашып җырладык. Бик күңелле булды. Рәхмәт. Сез лаеклы җиңүче. Рәхмәт бик зур. Әлеге дипломга карап безне искә алырсыз. Ә безнең дуслар, бүләкләребез моның белән генә шикләнми. Менә шундый китап та бүләк итәбез әле без. Бүгенге уенчыларның һәрберсенә филология фәннәре докторы, Татарстанның ат казанган фән эшлеклесе, профессор, төрки телләрне өйрәнү академиясының мөхбир әгъзасы Фәрит ага Юсуповның бүләкләрен тапшырабыз сезгә. Бу китапта Сепер татарларының 370 музыкаль әсәре тупланган. Әлеге хезмәтнең авторы Фәрит әфәнде киләчәктә бу бай мирас өйрәнелер, Себердә гомер итүче милләттәшләребезнең борынгы җырлары өйрәнелер һәм яңгырар дигән өметтә бирә. Сезгә инде әлеге җырларны өйрәнеп кабаттан безнең тапшыруыбызга килүегезне теләп калабыз. Зур рәхмәт сезгә. Хөрмәтле тамашачылар, бүгенге матур тапшыруыбыз азагына да якынлашты. Бүген бездә кунакта Ульян шәһәренең төзүчеләр мәдәният йорты каршында эшләп килүче Туган як татар халык җыр ансамбленең җырчылары булдылар. Ерак араларны якын итеп килүләре өчен без аларга барлык җыр сөюче тамашачылар исеменнән зур рәхмәтләребезне әйтәбез. Милли үзенчәлекләребезне, җыр моңларыбызны саклап калу безнең уртак бурычыбыз, хөрмәтле дуслар. Иҗади уңышлар телик аларга. Ә сезгә, хөрмәтле тамашачылар, үзебезнең иҗат төркеме Алина һәм Азат Кәримовлар исеменнән исәнлек, саулык, күңел тынычлыгы теләп, саулашабыз. Җырлап яшик дуслар, киләсе очрашуларга кадәр сау булыгыз. Bilsәң кил син безгә, ялып тормалай. Ышаныч ритм һәм дәрт бирер барабанчы Николай. Кириллов Николай. Таушым булса, моңым булса, каушап калырмын диме. Безнең скрипкачы Динә, Закирова Динә. Күңелеңдә моң сагыш булса, моңайма җырла бол син. Улышырга һәр чак әзер безнең гитарист Марсель. Шансетдинов Марсель.
Нәжип була. Hey! Нәжип Бәдретдин була. Әйдә жырлыйк. Әйдә, жырлыйк әле. Әйдә жырлыйк. Жырлыйк әле, әйдә. Әйдә жырлыйк. Әйдә жырлыйк әле. Жырлап яшик без бергә.